Hayırlı irte Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Шулман елгасы кушылдыгы мәләкәсне чистарту башланды. Эшләр экология илкүләм проекты буенча үткәрелә. Каһарманнар истәлеге мәңгелек Теләче районы Урта Миша авылында батырларга һәйкәл ачылды. Хәрби хезмәткә көзге чакырылыш башланды. Түбән Камадан 300-гә якын егет тиздән армия сафларына китә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев Казанда адымнар дип аталган күп телле белем бирү комплексы укучыларын һөнәри бәйрәм белән кутладылар. Очрашу барышында президент тармак ветераннарын яшь укытучыларга ярдәм итүләрен, аларга остазлык үрнәге күрсәтүләрен сорады. Теманың дәвамы киләсе репортажда. When I came to this school, I didn't even imagine that it would be so great. Лицейның исеме күп телле булуны таләп итә. Инглиз, башка чит телләр, шулай ук татар һәм рус телләреннән тыш, биредә һөнәрләргә дә, тәмле ризыклар пешерергә дә өйрәтәләр. Тәнәфесләрдә укучылар шахматта уйныйлар. Шахматы – это очень полезная вещь, она очень хорошо помогает в логике, математике. Тормышта төгәл фәннәр бик кирәк. Үз кешеңә ышанырга спорт белән шөгыльләнү булыша. Күп телле комплексның Бондаренко, Бичурин урамнарындагы биналарында спорт залларына, бассейннарга, гимнастика залларына кытлык юк. Мәктәптә бер яктан барысы да күз алдында, ишек һәм диварлар үтә күренмәле, ә икенче яктан барысы да өйдәге кебек уңайлы. Махсус торбалар аша аска шуып төшү яки үзенчәлекле баскычтан искә күтәрелү укучыларга ял итәргә мөмкинлек бирә. Күптән түгел Казан федераль университетын тәмамлаган, хәзер физика укытучысы Гадилә Кәримова мондый шартларда эшләү шатлык ди. Әлегә ул үз фәнен бары тик рус телендә генә укыта, ә планнары зурдан. Мин фәнне күп телләрдә, шул исәптән инглиз һәм татар телләрендә дә укытырга омтылам. Мин хәзер бу 3 телдә укыту процессында. Ярты гасырлык стажлы укытучы Вера Михайлова пенсиядә. Адымнар төзелеп беткәнче лаеклы ялга китүенә үкенә. Шатланырга да урын бар. Оныгы Мирасов биредә 1-нче сыйныфка укырга кергән. Заманча яшьләр чит телләргә ия булырга тиеш, рус, татар телләрен белергә. Укытучылар бирә торган барлык фәннәрне дә белү мөһим. Шул ук вакытта аларның тормышта һәр балага күнекмәләр бирүләре, аларны тормышка әзерләүләре дә кирәк. Укытучылар көнендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев белән чәй табыны янында әнә шулар хакында сөйләштеләр. Мы можем красивую школу сделать, если не будет коллектива, не будет руководителя, не будет учебного материала, ничего не будет. Я думаю, 90% это учитель знаний, а 10-15% это вот обстановка. Слово «учитель» писать с большой буквы во все времена, как исключение. Потому что учителя же были, когда еще письменности даже нет. Белем дөньясына илһамландыру, анда алып керү, табигатьтән бирелгән бүләк зур сәләт ул. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Ире Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Буа районына эшкә кайткан 8 яшь педагогның икесе игзәк егетләр. Руслан Низамов 2-нче номерлы лицейда, Артур Низамов исә 5-нче номерлы гимназиядә физкультура укыта. Икесе дә Ульяновский педагогия университетын 5-ле билгеләренә генә тәмамлаган. Егетләр эш урынын ничек сайлаулары, тәүге дәресләрдән алган кичерешләре һәм киләчәккә планнары белән уртаклашты. Артур элегрәк укытучы булырга планлаштырмаган. Спортка һәм балаларга булган мәхәббәт аңа әлеге һөнәрне сайларга этәргеч биргән. Кызыл дипломлы белгечкә эш урынында тиз табылган. Аны шәһәрнең 5-нче номерлы гимназиясенә физкультура укытучысы итеп кабул иткәннәр. Первый рабочий день официальный. Беренче эш көнем миңа ошады. Укучылар тыңлыйлар, кушкан биремнәрне үтиләр. Артурның иң яраткан спорт төре баскетбол. Аның белән ул мәктәптә укыганда ук шөгыльләнә башлаган. Хәзер исә үз тәҗрибәмне укучыларыма тапшырырга ниятлим ди. Своих учеников хочу научить тому, чему я сам научился. 16 ел баскетбол белән шөгыльләнү дәверендә туплаган тәҗрибәм һәм белемнәремне укучыларым белән уртаклашасым килә. Алар да баскетболда югары нәтиҗәләргә ирешү өчен кирәк булган сыйфатларны үстерергә телим.
Игезәк туганы Руслан 2-нче лицейда тормыш иминлеге нигезләре һәм физкультура укытучысы булып эшли. Ульяновск шәһәрендә эш тәкъдим итсәләр дә, Руслан буаны сайлаган. Яшь белгеч беренче эш көнендә коллектив алдында имтихан тотарга өлгергән инде. Сегодня прошел мой первый день работы в этой школе. Бүген минем беренче эш көнем булды. Тормыш иминлеге нигезләре фәне буенча ачык дәрес үткәрдем. Барысы да яхшы үтте. Спорт мәйданчыкларының күп булуы да бер туган укытучыларны сөендергән. Алар фикренчә, шәһәрдә спорт белән шөгыльләнү өчен барлык шартлар да тудырылган. Когда я уезжал, когда закончил школу, площадок было... Без мәктәпне тәмамлап киткәндә спорт мәйданчыклары күп түгел иде. Хәзер исә һәр мәктәптә футбол һәм баскетбол мәйданчыклары ясалган. Элек баскетбол уйнарга беренче мәктәпкә һәм Мулла Нур Вахитов исемендәге гимназиягә йөри идек. Бүгенге көндә алар адым сайын диярлек. Спорт заллары да яңартылган, шөгыльләнергә күпкә җиңелрәк. Яшь белгечләрне укучылар да яратып өлгергән инде. Мәсәлән, Артур адресына беренче мактаулар да бар. Учил меня хорошо подавать мяч. Без Артур Айратович белән футбол уйнадык. Ул мине тупны дөрес бирергә, гол кертергә өйрәтте. Үзебезнең районда туып үскән егетләрнең мәктәпләрнең пед коллективларын тулыландыруы бик сөенечле әлбәттә. Аларга хезмәт юлларында уңышлар теләп калабыз. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары. Октябрь башындагы әбиләр чуагы торак йортлардагы җылылыкка да йогынты ясады. Казанда әлегә 36 йорт җылытылмый, 5 меңнән артыгы җылылык шелтәренә тоташтырылган. Кайнар линияга йортларны артык җылыту турындагы шалтыратулар алынган. Башкала мэриясендә йортта кирәкле температураны ничек җайга салу турында аңлаттылар. Моның өчен йортта яшәүчеләрнең гомуми җыелышын үткәрергә һәм аннары бердәм карар белән идарәче компаниягә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Исегезгә төшерәбез, торак коммуналь хуҗалык комитетында кайнар линия телефоны эшли. Гаризаларны ачык Казан системасында, шулай район хакимиятләрендә калдырырга мөмкин. Узган елларда Теләче районы Урта Миша авылында бәйрәм узды. ТСРның 100 бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан авыл үзәгендә батырлар истәлегенә һәйкәл ачылды. Тантанадан безнең хәбәрчеләребез әзерләгән репортаж. Бөек җиңү көне ата-бабаларыбызның намус яктысы, керсез иманы белән нурланган, күп санлы корбаннарның изелеп калган тормыш җыры белән бизәлгән. Җиңүне безгә бүләк иткән мәрхүм солдатлар да, аксакал ветераннар да, сугыш ятимнәре дә, тыл хезмәтчәннәре дә онытылмый. Онытырга хакыбыз юк. Сугыш дигән ачы хәсрәт Теләче районы Урта Миша авылында һәр игә ишек кага. Авылның 120 батыр улы ватаны сакларга дип дошман белән көрәшкә утка керә. Җиңү көнен батыр уллары, ирләре, әтиләре белән каршы алу бәхете бик аз гаиләгә генә насыйп була. Безнең әти белән бер тагын Мигнулла сугышта катнашып 2 орден алган. Шундый күңелләре кайтып, мондый сугышны бер кемгә дә күрергә язмасын диделәр. Андагы техник, андагы һавадан, җирдән аяк басырга урын юк техника белә дип. Кеше үтерүне бер соңга санамадылар дип сөйләделәр. Шуңар сез балалар яшәгез тыныч, сугышны булдырмаска тырышыгыз диделәр безгә. Бүген авылда сөенечле вакыйга. Бөек җиңүнең 75 еллыгында Урта Миша авылы каһарманнарының исемнәре мәңгеләштерелде. Алар истәлегенә авылның нәкъ үзәгендә һәйкәл ачылды. Аның урыны дагын уйлыйбыз, менә шушы мәчет кырыенда салынган, монда килгән кешеләрнең дуалары, шушы кырларда ятып калган каһарманнарыбызның истәлегенә аның дуа, аларның рухларына дуа булып ирешер дип шушындай ышанычта калабыз. Батырлар данын ылылап, авыл халкына зур сөенеч бүләк иткән өчен Теләче районы башлыгы Нәҗип Хаҗипов иганәче Ринат Мифтаховка рәхмәт хаты тапшырды. Үзебезнең килгән хәтле кешене куеп, шушындай мотор обелиск һәйкәл салу минем өчен һәм сезнең өчен дә бик зур шатлык дип саныйм. Авылда һәйкәл булдыру идеясы белән йөргәндә Ринат Рамил улы һәр йортның тарихы белән үзе якыннан таныша. Чыгышында ул һәр авылдашын искә алды. Бабам Валишин Мифтах вафат булды шушы Бөек Ватан сугышында. Әбием Гайнинур һәм аларның 6 балалары сугыш вакытында бабай киткәч калалар әби белән.
Дүртесе сугыш вакытында үлә шул балаларның. Бабам 43 елны Смоленск янында каты сугышларда һәлак булган. Истәлекләр инде аларның тормышның авырлыгы турында, ачлык турында балаларга монда әби сөйләү буенча инде балаларга ашарга булмаган. Яңадан bir истәлек бар. Сугыш биткәч әби мен айтам, шатландыгызмы? Юк ди, урынды шатланмадык, җыладык ди. Чөнки шул бабайның сугышта үлүе, балаларның үлүе алар өчен бик зур кайгы булган. Шуңа күрә киләчәктә бу сугыш афәтләрен беркем дә күрмәсен иде. Бу обелиск шулны искә төшереп торсын иде халыкка, яшьләргә, киләчәк буынга. Хәтер ул мәңгелек. Теләче районы Урта Миша авылында да бийек җиңүне бүләк итүчеләрнең исемнәре алтын хәрефләр белән язылды. Айзилә Батырханова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда бәрәңге, шикәр чөгендерен яшелчәләрне һәм майлы культуралар уңышын җыю дәвам итә. 1400 гектарда сезонлы яшелчә җыеп алынган. Бәрәңге алу тәмамланып килә. 1 гектардан уртача 278 центнер уңыш чыга. Шикәр чөгендере 32 000 гектарда, барлык мәйданның 65%-ында казып алынган. Гектардан алынган уртача уңыш 442 центнер. Тәтеш, Зәй, Сарман, Түбәнкама, Шүпрәле, Минзәлә, Тукай, Буа һәм Апас районнары чөгендердән иң күп уңыш алган. Заводларга 689 000 тонна шикәр чөгендере китерелгән. Көн сайын 14 000 тонна чимал эшкәртелә. Майлы культуралардан рапс һәм көнбагышны җыюда дәвам итә. Рапс 148 000 тонна суктырылган. Көнбагыш 38 000 гектар мәйданда җыелган. Түбәнкамада яңа автобуслар барлыкка килде. Пассажирлар йөртү өчен транспортны Альбатрос компаниясе сатып алган. Әлегә алар шәһәр маршрутының берсендә генә йөри. Шәһәр халкы өчен күңелле яңалык әлбәттә, тик кешеләр фикеренчә автобуслар җитәрлек түгел. Тулырак киләсе сюжетта. Төзүчеләр урамындагы тукталыш. Яңа автобус үзенең беренче рейсына юнәлде. Шофер Наил Сафин әйтүенчә, мондый машина белән идарә итү үзе бер бәхет. Двигатель хороший, тормоза хорошие. Әлбәттә, яңа автобуслар барлыкка килүгә пассажирлар шат. Әмма аларның фикеренчә, бу транспорт хәрәкәте проблемасын тамырдан хәл итмәячәк. Кешеләр үзләренә кирәкле маршрутларны көтә. 1,5 часа ждешь автобус. Вообще такого раньше не было, а сейчас никто на это не обращает внимания. Люди вообще в шоке. 50 минут, целый час ждем. Это что, куда годится? Такой город нефтяной, шинный, богатый город и автобусов нет. Автобус йөртүчеләр белән проблема чыннан да бар. Әйтик, хәзер тагын 2 автобус линиягә чыгарга әзер. Тик руль артына утыручылар гына юк. Шуңа күрә әлегә яңа транспорт бер маршрут буенча гына йөри. Мы постарались для города Нижнекамска, закупили 2 автобуса средней вместимости. Без шәһәр халкы өчен тырыштык. Уртача санда пассажирлар сыярлык ФАС классы 2 автобус сатып алдык. Ул экологик яктан чиста ягулык метанда эшләй. Автобусларны 59-нчы маршрутта куйдык. Чөнки бирдә пассажирлар ташкыны күп. Киләчәктә яңа автобуслар сатып алып, аларны 47-нчы маршрутта куярга җыенабыз. Барлык автобусларда ГЛОНАСС системасына тоташтырылган. Бәлки тиздән транспорт Яндекс кушымтасында да күренер. Автобусларны сатып алу Түбәнкамада дәвам итә торган зур транспорт реформасының бер чарасы. Шәһәр хакимияте вәгъдә иткәнчә, ул киләсе елның 1нче кварталында тәмамланачак. Шул ук вакытта зур эшнең нәтиҗәләре дә күренә. Айзилә Батырханова, Фәхри Исламов, Татарстан яңалыклары, Түбәнкама. Шулман елгасы кушылдыгы шүплеккә әйләнгән. Габдулла Тукай исемен йөрткән рай яр буен су үсемнәр каплаган суы пычрак. Мәләкәс елгасы зарарлы шүпшар белән тулган. Елга суы сайыккан, төбен ләм баскан. Елганың озынлыгы 22 чакрымга сузыла. Хәзер биредә беренче чистарту корылмасы төзелеше башланды. Эшләр экология илкүләм проекты буенча үткәрелә. Вы посмотрите, видите, что творится везде? Вот ил какой. Анатолий Семякин Мәләкәс елгасы янындагы бистәдә туып үскән. Бу елганың матур һәм тулы сулы вакытын хәтерли әле. Анда балык һәм хәтта кыссалар да булган. Елга суының Йорганак аша ага башлаган күргәч, ул беренче булып чаң суга. Елганың иске үзәне сазлыкка әверелә башлый. Моның авыр нәтиҗәләргә китерәчәген чамалый. Трава, видите, все зарастает. Суда төрле үсемлекләр үсә. Алар елдан-ел арта. Болай барса, тагын беренче елдан соң су бөтенләй калмаячак. Ул ширкиләр үчү өчен уңай сазлыкка әйләнеп бара иде.
22 километр ызынлыктагы елга җирле халык ишегенә түгел, шәһәр эчендә мөһим дип саный Чаллы халкы. Кайчандыр ул су белән тулы була. Елганы буа белән буып куялар, су тегермәне ясыйлар. Мәләкәс Чулман елгасы кушылдыгы булып тора. Димәк, кечкенә елганың пычрануы экологик һәлакәткә китерергә мөмкин. Җирле халык башлангычы белән хәзер башкарма комитет елганы чистарту проектын әзерли. Шүп шарны җыеп кына калмыйча, төптән дә күтәрергә кирәк. Булар барысы да төгәл план һәм смета таләп итә. В прошлом году эту работу начали, провели все анализы. Без узган ел бу эшне башлап җибәрдек. Барлык анализлар уздырдык, су катламнарын тикшердек. Шуннан да проблема бик җитди. Су бик пычрак, төбәлән белән тулган. Мәләкәс елгасы култыгын чистарту буенча проект әзерлибез. Шул ук вакытта киләчәктә елганы пычратуны туктату буенча эшләр бара инде. Быелның май аенда каршы яр буенда елгага кушылучы агым суларны фильтрлаштыру өчен чистарту корылмалары төзелеше башланды. Метровыми трубами здесь перемыкает на двухъярусные трубы, и затем через систему фильтрации уходит чистая вода в Каму. Төзелә торган объектның мәйданы 33 000 квадрат метрдан артык. Чистарту корылмалары территориясе 200 гектарга якын. Эшләр экология илкүләм проектының уникаль су объектларын саклау федераль программасы буенча алып барыла. Стоимость данного объекта составляет 200 миллионов. Әлеге объектның смета бәясе 200 миллион сум. Хәзерге вакытта безнең төп эшләр башкарылды. Мин бу объекттагы эшләрне вакытыннан алда тәмамларбыз дип уйлыйм. Бүгенге көндә барлык җиһазлар, бөтен коллекторлар куелган, зитләндерү эшләре бара. Су ресурслары федераль агентлыгы исәпләп чыгарганча, чистарту өчен 250 миллион сум акча кирәк. Елганың шәһәр өчен тарихи кыйммәте бар. 2 гасыр элек ул шул кадәр тулы булган ки, җирле халык анда буалар ясаган, су тегермәннәре төзегән, ярда табылган акташтан амбарлар һәм башка хуҗалык корылмалары төзегән. Хәзер Мәләкәс елгасының яңа тарихы башлана. Фарис Мөхәммәтов, Гүзәл Зайнакова, Ленар Салтанов, Татарстан яңалыклары. Берничә минуттан соң чыгарылышыбызны дәвам итәрбез. Татарстан яңалыкларыннан аерылмагыз. Үч йөзгә якын Түбән Кама егете тиздән армия сафларына китәчәк. Бүген Россиядә көзге чакырылыш кампаниясе старт ала. Шуңа да шәһәрнең хәрби комиссариатында эш иртәдән бирле гөрли. Егетләр медицина тикшерүе узалар. Аларны армия сафларына ничек сайлануларын безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Медиклардан тұрған комиссия болашақ солдатларның сәлемәтлеген текшірі. Егетләргә күп санлы белгечләргә күренергә кирәк. Беренче көн булганлыктан коридорда зур чиратлар. Әйтергә кирәк, хәрби комиссариат бинасына болай гына кіріп булмый, хезмәткәрләр барлык куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәүне таләп итә. Бинага да чакырылучы егетләр генә керә ала. Күздә һәм кышта безнең райондан чамалап 300 кеше армияга җибәрелә. Бу малайлар бүгенге көндә медкомиссияны узалар. Бүгеннән башлап президент комиссияда һәрберсен тыңлап, алар турында карар чыгарыла. Октябрьнең 15-ләрендән, 20-ләрендән безнең райондан правкалар башлана. Армия сафларына барачак егетләр коронавируска тест тапшырачак, битлек, перчаткаларны аларга бирәчәкләр. Хәрби комиссариат хезмәткәрләре белдерүенчә, бу яктан Россия армия сафларында хәзерге вакытта тыныч. 10-11 октябрьдә башкалабызда традицион Казан марафоны 2020 үткәрелә. Ярышлар 2015 елдан бирле уза. Быел стартка 11 000 кеше чыгар дип көтелә. Хәзер ул халыкара статус алды. Марафонда ел саен Россиянең төрле төбәкләреннән профессионал спортчылар да, физкультур һәм спортны яратучылар, шул исәптән дәүләт эшлеклеләре, шоу-бизнес вәкилләре дә катнаша. Традиция буенча марафонда катнашучылар 3, 10, 21 һәм 42 километрдан артык дистанцияләрне сайлап ала. Маршрут Үзәк стадион, Кабан күле, 1000 еллык паркы, Казан Кремле кебек башкаланың истәлекле урыннары аша үтә. Марафонда Роспотребнадзор таләпләре тиешенчә үтәлергә тиеш. Оештыручылар моңа әзер.
Спортның ушу түрі бойынша республика жиылма командасы Қазанға жеңу белән кайтты. 2 октябрьдән 4 октябрьгә кадәр Мәскәүдә ушу тауыл бойынша Россия чемпионаты узды. 12 яшь спортчы иләренә 9 медаль, шул исәптән 3 алтын медаль алып кайтты. Моннан тыш ярышлар барышында 2 спортчы спорт мастер нормативын үтәде. Безнең команда бу стартта тулы составта чыгыш ясамаса да медальләр яулады. Безнең команда Пермь вәкилләреннән генә калышты. Күпләр шәһәр паркларында яшәүче үрдәкләрне тукландырып, изге гамәл кылабыз, кышларны ачлыктан коткарабыз дип уйлый. Кайчакларда үрдәкләргә генә түгел, башка кышларга да ярамый торган икмәк кисәкләрен ашаталар. Ният изге, тик ул кышлар файдасына түгел. Бу кышларны тукландыру балансын белмәүдән килеп чыга. Улицкий исемдәге парк шәһәр халкының яраткан урыны. Кешеләр бирегә үз балалары белән бергә җирле үрдәкләрне ашатырга да килә. Кошларга икмәк, батон һәм күмәч бирәләр. Тик күчмә кошларга зыян салулар турында уйланмыйлар. Бер кадәр икмәк белән туклану кошларга файдалы, әмма еш кына икмәк судагы кошларның төп азыгына әйләнә. Не знаю, все кормят, наверное, мы кормим. У нас немножко. А чем кормите? Хлебушком, больше нечем. А вы знаете, что нельзя хлебом кормить уток? Нет, не знаем. Чем кормите? Блинчиком. Блинчиком? Что, нельзя? Нет, нельзя кормить блинчиками. А почему? Ну, что они же кушать хотят, смотрите. Күп күләмдә шикәр, чүпрә, тәмләткечләр кошларга нәзакәтле ашамлыклар түгел, шын үлем кушылмасы, ди орнитологлар. Все это очень вредно. Булар барысы да кошларның ашказанына зарарлы. Ашказаны ишәкләрдә зыянлы гөмбәчекләр үсүгә китерә. Мондый ашамлыклар аш кайнату системасының дөрес эшләмәвенә, симерүгә китерә. Кошларның канатларында да үзгәрешләр барлыкка килә. Авыраялар. Күчмә кошларның җылы якларга очарлык хәле булмый, хәтта үлемгә дә китергә мөмкин. Кошларга шундый ризыклар ашату сулыкларга да зыян китерә. Сулар пычрана, су үсемнәр арта, азык калдыкларына тышканнар, күселәр ияләшә. Әгәр үрдәкләрне ашатырга теләсәгез, истә тотыгыз. Бөртек ярма яки җиләк-җимеш калдыкларын бирү күпкә файдалырак. Фанис Мөхәммәтов, Лилия Талипова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Алабуга районының Түбән-Кама милли паркы фотокүргәзмәләр белән тулыланды. Камера ярдәмендә табигатьтә яшәүче кыргый җәнлекләрне, кошларны сурәтләргә төшерәләр. Урман массивында 8 камера урнаштырылган. Объективка кайсы хайваннар эләккән? Тулырак киләсе сюжетта. Тонай урманында яшәүче сусар көндез дә төнлә дә актив. Йырткыч имезүче объективка эләккән. Элек мондый сусар биредә яшәмәгән, хәзер аны Алабуга районының тыюлык зонасы фаунасы вәкилләре арасына кыю рәвештә кертергә була. С первого дня у нас в кадре появилась куница. Очень красивая. Сусар объективта беренче көнне үк күренде. Бу вакыт эчендә ныгыды, авырлык җыйды, тиресе дә яхшы. Тагын бер атнадан соң шушы урында төлке күренә. Камерада аларның сусар белән очрашу мизгелләре теркәлгән. Хәзер милли паркта 46 төр җәнлек яши. Кирәкле урыннарда һәм төгәл киләнгән датчиклары булган камералар кешеләр үтеп кирә алмаган урыннарда хайваннар тормышын күзәтергә мөмкинлек бирә. Галимнәр урмандагы тереклек дөньясы турында аларның тынычлыгын бозмыйча гына уникаль фото һәм видео сүрәтләр ала. Отдел просвещения меня уже просит передать им хорошие кадры. Мәгариф бүлеге балаларга дәресләрдә күрсәтү өчен хайваннар турында урманнан чын кадрлар күрсәтүне сорый. Интернеттан эзләп торасы да түгел, урман безгә юл аша гына. Киләчәктә белгечләр камераларны бер урыннан икенчесенә күчерергә җыена. Паркның барлык территориясе кулачланырга тиеш. Ләлә Зайнуллина, Гөлназ Гайни, Айрат Шайгалләмов, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.